Сәлам яңалык эзләүче, инженерлар дөньяһын күзәтүче кызлар, егетләр. Мин Азамат агайгыз булам. Һеҙҙең кеүек IT дөньяны күзәтергә яратам. Ни өсөнме? Кәрәк. Дөнья урынында тормай. Киләсәктә беҙҙе яңы технологиялар, асыштар көтә. Һеҙҙең арала буласаҡ инженерҙар күп. Әйҙәгеҙ бөтә көстө һалып тырышығыҙ, өлкәндәр әйтмешләй ҙур кеше булығыҙ, асыштар эшләгеҙ. IT-ка тиһендәр. Студияла бөгөн Тамырҙың иң текә егеттәре. Надир, Рафаэль. Сәлам! Так, егеттәр, бөгөн беҙҙең һеҙҙең менән иң яратҡан тема — тиҙлек. Тиҙлек нимәкәй ул? Ваҡытҡа хәрәкәтте үлсәү. Дөрөҫ, эйе, Надир. Мәҫәлән, А пункттан Б пунктка ваҡытҡа үтергә. О, молодец. Һеҙҙең математиканан гел бишлегенә тип уйлайым мин. Дөрөҫ уйлайым, Азамат ағай. Ҡыҙыҡ, беҙгә замандан артҡа ҡалмаҫ өсөн ниндәй скоростә йәшәргә кәрәк икән? Бик шәп һорау. Минең уйлайымса, ныҡ тиҙҙер ул. Шулай итеп, егеттәр башланы. Иң тәүҙә эш ҡағиҙәһе. Детальдар менән уйнамайбыҙ. Эйе. Ашамайбыҙ ҙа, йотмайбыҙ. Детальдәрҙе атмайбыҙ һәм улар менән футбол уйнамайбыҙ. Беҙгә бөгөн роботтың мейеһе кәрәк. Уның моторы кәрәк. Тәгәрмәстәре, уның датчигы кәрәк буласаҡ. Тәгәрмәстә ялғай торған үҙәге. Тәгәрмәстә әйләндерә торған ҡайышы, балкалар, пластиналар һәм кирпестәр. Аңланығыҙмы? Эйе. Әйҙәгеҙ, эште башлайыҡ. Планшеттарығыҙҙы алығыҙ ҙа, программаны асығыҙ ҙа, йыя башлайыҡ. Әйҙәгеҙ, башлайыҡ. Башлайыҡ. Әйҙәгеҙ, башлайыҡ. Башта нимәкә йыябыҙ? Башта машинаның төбөнө йыябыҙ, әйме? Эйе. Унан ул төбөнә беҙ тәгәрмәстәр ҡуябыҙ, унан ҡуябыҙ уның мейен, унан ҡуябыҙ уның моторын. Һәм тиҙерәк, унан уларҙы йүгертә башлайыҡ, мин уже көтәм. Әйе, молодец, тарттырып ҡуйҙыҡ. Хәҙер әйҙә алабыҙ балканы һәм балкаларын ҡуябыҙ. Шулай. Әйе, дөрөҫ, шулай. Егеттәр, иғтибарлы булығыҙ, программаға ҡарап эшләйек. Ҡарайым. Һин молодец инде бөгөн беҙҙең. Булды, эйе, ҡуйҙың, хәҙер әйҙә тәгәрмәстәрҙе ҡуй. Надир, һинең иң оҡшаған машина ниндәй? Lamborghini спорткар. О, Lamborghini спорткары. Һинеке? Chevrolet Camaro. Chevrolet Camaro. Bumblebee беҙҙең ул була. Эйе, трансформерҙа. Беләгеҙме, донъяла иң тиҙ машина ниндәй? Юҡ. Bugatti Veyron. Bugatti Veyron, дөрөҫ. Рафаэль, уның иң юғары тиҙлеге ниндәй? Хатта белмәйемсе. Уның тиҙлеге сәғәтенә 400-500 километр. Ух ты. Эйе. Һәм уның 1001 ат көсө. Вәт. Шәп машина. Егеттәр, беҙ һеҙҙең менән күп һөйләнеп башланыҡ. Әйҙәгеҙ, йыйайыҡ. Шунан, егеттәр, килеп сығамы? Килеп сыға. Шулай дөрөҫ ҡуйҙыммы? Әйҙә ҡарайыҡ та. Беҙҙең ике портка беҙ беренсенә мотор ялғайыҡ, икенсеһенә беҙҙең датчикты ялғайыҡ. Ә минең ошондай бер деталем етмәй. Ошондай бер деталең етмәй. Деталең етмәһә, күршеңдән урларға мөмкин. Ә мин ошоларҙы ҡуяйыммы мында? Юҡ, әйҙә беҙ ҡуйыҡ оло тәгәрмәстәрҙе. Был бәләкәй тәгәрмәстәр, улар беҙҙең унан алға ҡуйыласаҡ. Кем тиҙерәк. Мин эшләп бөттөм. Икенсе дәрестә булған өсөн Рафаэль бөгөн тиҙерәк ия. Әлбиттә тиҙерәк иен.
Әлбиттә. Һин ул машинаңа фаралар куярга мөмкинселегең бар һинең. Берәй антенна куярга. Һәм тагыла арткы берәйдәй спойлер куеп була машинага. Әйдә Надир йыйып беткәнсе, һин үзеңнең машинаңда бийдей тор. Күртә алагызмы спойлер нисек эшләргә? Спойлерда без бына шунда 2 пластина алып куярга ла, һәм ул пластина берәй нисек ошо мотор менән ялгап була. Нисек ул эшләргә дип уйлыйм. Надир, һин әле нимә эшләйсең инде? Танауын. Машина танавын. Бамперын. Әй. Машинаның алгы бамперы ни өчен кирәк? Машинаның аэродинамикасы һәйбәт булһа, ул тиз бара, күп торһа, ул яй гына бара. Аэродинамикасы влияет уның тизлегенә. Әйе, дөрес. Әмма безнең ярыш машинасында аэродинамика гына түгел, һәм тагыла безнең машинаның башы осып китмәгән дип, бында безнең шулай ел ләгәлә, әйме? Һинең аэродинамика дигән һүзең. Һәм безнең бу машинаны шулай ергә кысып бара. Һәм машина безнең мондай алга осып китмәй. Аңладыңмы? Өзімді машинамды ие өттім. Мин спойлер эшләп үттем. Афарин, егеттәр. Ә хәзер безнең иң кызыгы ул ярыш. Безнең 2 ярыш машинаһы әзер. Хәзер егеттәр, әйдәгез уларга программа эшләйек. Әйдәгез планшетларда алыгыз да үзегезнең машиналарыгызга программа эшләгез. Һезнең машинаны тизәйтер өчен һезгә ниндәй унда блоктарын куярга кирәк? Тизлек булган һәм Әйе. онда Тәгәрмәстән әйләндерә торган командаһын куярга кирәк. Әйме? Әйдәгез. Надир, куйдыңмы, эшләнеңме? Әй. Әйдә. Әйдәгез машиналарыгызды ебәреп карагыз. Әйдә, Надир, һин дә ебәреп кара. Азамат ага нишеп, ул минең артка бара. Артка ни өчен бара? Чөнки һин бында үзеңнең машинаны ебәрә торган блогын тәгәрмәсен моторын бына бу якка әйләндерәң, әйме? Үзеңә карата әйләндерәң. Ә уны безгә икенче якка әйләндерергә кирәк. Шуның өчен ул һинең дөрес барманы әле. Әйдә, бына хәзер эшләтеп кара. Надир, һинеке эшләйме? Эштәй. Бына шулай безнең машиналарыбызды хәрәкәткә килтердек, әйме? Бына әле һезнең унда караганда ла, һезнең әле моторның көсе унда һезнең нисәдә тора? 8дә тора. Әйдәгез уларны 10га куяйык та, 10 көсе менән ебәреп карайык, әйдәгез. Әйдәгез. 1, 2, 3, әйдә, ебәрдек. Карагыз, егеттәр, безнең роботта алдында ошондай менә датчик тора. Ул ниндәй датчик? Күзләре. Күрә торган датчик. Әйе, ул күрә торган датчик. Бу безнең машина үзенең алдында стенаны күрер өчен эшләнгән датчик. Әйдәгез, хәзер уны программала язып карайык. Һинең роботың башта бара, унан стенаны күргәс, роботың туктай. Бына әйдә, хәзер һинең программа карайык. Әйдә, карайык әле. О, бына инде мин дөрес эшләгәнем. Мин Рафаэль? молодец ата. Рафаэль бүген молодец. Тикә егет Рафаэль бүген. Әйдә, тагыла ебәреп карайык. Әйдә, ебәр. Бына барды, минең кулда күрде, туктаны. Хәтәр. Әйе, хәтәр. Безнең бит роботта нимәкәй робот итә? Безнең роботта уның датчиктары робот итә. Нимәгә машинам туктамай? Һинең машинаң туктамый, чөнки һин азакта уның туктау блогын куймагансың. Әйдә, уның туктата торган блогын куй. Бына һинең машинаң бара, минең кулда күрә, минең кулда күргәс, машинаң туктарга тиеш. Ә һинең машинаң туктамый. Әйдә, яңадан ебәреп кара әле. Бына машина китте, ул минең кулда күрде дә туктаны. Аңлашылды. Әйдә, тагыла ебәреп карайык әле. Машина бер-берен күргәс, ул туктаймы? Туктарга тиеш. Хәзер 2 машинаны бер-беренең алдына куябыз да, бер-беренә капма-каршы ебәрәбез. Һәм улар авария булмаган өчен бер-берен күреп туктарга тиештер. Аңладым. Әйдәгез. Әзерме бөтәгез? Әйе. 1, 2, 3. Надир. Нишә кулыңды куям? Надир, безнең бит кулды куярга кирәкме? Монда бит ул безнең үзе бара. Әйе. Шуңа күрә бында бит кулды куймаек. Туктагы да яңадан 1, 2, 3, икәү бергә. Ашыкмаек, егетләр, кабаланмаек, ашыкмаек. Әйдәгез. 1, 2, 3. Бына бер машина бер-берен күрде, туктаны. Надирның машина инекен беренчерәк күрде. Әйе. Әйдәгез, яңадан тагын бер. Хәтәр Тагын шәп. бер азакын стакыр тестировать итеп карыйк. Машина дөрес йөрийме, юкмы? Әйдә. 1, 2, 3. Булды. Тагыла Надирның машинаны беренчерәк күрде, һинең машина. Әйе. Азамат ага нишеп Надирның датчигы миңа караганда тизрәк күрә ул? Чөнки уның датчигы бер режимда тора, ә һинең датчигың икенче режимда тора. Хәзер мин дә режимга куям. Бына ина икенче менә режимга куяң да, һәм һинең машинаң барырга тиеш. Әйдә, ебәр. Ебәреп карайм. Һинекелә аны ерактан күрә башлана. Күрдеңме? Әйе. Булды.
безнең хәзер мотордан тәгәрмәскә ебәрер өчен шунда кызыл каеш бар, әйме? Әйе. Ул каеш безнең ике мындандай бәләкәй тәгәрмәстә тора. Күрәгезме? Ошо каешты без хәзер ошо тәгәрмәсләрдә үзгәртһәк, безнең машина тизрәк барырга мөмкинлеге бар. Әйдәгез күрсәтәм, ничек ул эшләй? Карагыз, егетләр. Бына бу безнең алып бара торган тәгәрмәс, бу безнең ошо тәгәрмәскә кушылып бара торган тәгәрмәс. Хәзер мин бер тапкыр бурам, алып барысы тәгәрмәстә. Бер тапкыр бурам. Бу тәгәрмәс бара торган тәгәрмәс ничә тапкыр әйләнде? Бер тапкыр. Бер тапкыр, әйме? Буны шулайдан тәңгә. Икенче якка әйләндерәк, шулай ук була. Бер мәле булмайды. Әйе, хәзер карагыз, мөгъҗиза. Мөгъҗиза күрәтәм. Безнең хәзер шундай ук ике тәгәрмәс, әмма алып бара торган тәгәрмәсе зур. Бәләкәй тәгәрмәсе, эйәрә торган тәгәрмәсе бәләкәй. Хәзер мин бер тапкыр алып бара торган тәгәрмәстә әйләндерәм. Шул вакытта эйәрә торган тәгәрмәс ничә тапкыр барды? Өч Өч тапкыр. тапкыр барды, әйме? Шулай итеп, безнең хәзер машинала без ошо тәгәрмәсләрне алыштырсак, безнең дә машина тизрәк барырга тиеш. Ул велосипед һымак инде. Әйе, велосипедта ла шулай итеп эшләнгән. Әйдәгез, үзебезнең машинала хәзер машинаны үзгәртеп, ошо ике тәгәрмәсләрен алыштырып караек. Әйдәгез. Башта сизергәме? Әйе, кайышта алабыз да, икенче бутарлап беттең машинаны. Ха? Biz бутарлап беттең машинаны тем. Юк. Әйе, бит ана. Да Юксы. бына бер генә менә тәгәрмәсен генә алып куярга ла, урыннары белән алыштыра кирәк. Бuna Надир безнең дөрес куя, әйме? Әйе. Тә. Әйдә Надир куеп бетте үзеңнең машинаңга. Кайшыңды куй. Ойдан. Дөрес куйдыңмы? Әйе. Әйдә ебәреп карыйк хәзер. Ебәр. Ох ты! Шәп барды хәзер. Әйдә тагыла бер ебәреп кара, әйдә һиндә ебәреп кара машинаңда икәү. Бер, Ике. өч. Кемдер тизрәк басты, кемдер. Бана күрәгезме? Тор. Егетләр, ничек булай гая? Ничә тапкыр идең машина тизрәк бара башланы? Ничә тапкырга? Әйе, идең машина ничә тапкырга тизрәк? Ике, өч тапкырган. 3 тапкырга, әйме? Әйе. Әйдәгез хәзер, иң кызыгы без һезнең менән хәзер ярыш үткәрәбез. О. Әйе, әйдәгез бер машина юк, буналай куяйк, әйме? Машиналар караек, әйме, әзерләйек, бөтә детальләр урында торамы, тәгәрмәсләре куелып калмаймы, әйме? Кайыштар ыскынмаймы икән? Юк. Машиналар әзерме? Әйе. Әзерме? Әйе. 1, 2, 3. Был тапкыр безнең Рафаэль тизрәк булды. Тагыла бердә. Әйе. Кем поддался. Ага. Мин кнопкага һуңрак бастым дип әйтәм, әйме? Әйдә. Булдымы? Әйе. 1, 2, 3. Рафаэль һин Нимә? Әйләнем. йәлләнә. Йәлләнең мин, әйе. Истәнәсләре бүген опять Рафаэль алып китә бүген. Тагыла. Берекөз. Булдымы? Нимә? Юк. Мин яңдым. Ага, еңдең. Афарин егеттәр. Ай тикәләр. Без шулай бит ул. Әлбиттә. Югары тизлек өчен штраф алалар Азамат агай. Аңланым. Колагыма элдем. Иң мөһиме, гомергә, сәламәтлеккә янайык. Игътибарлы булайык. Афарин егеттәр. Кулдарыгыздан да килә, телләрегездән да килә. Хушлашайык. Хушлашайык. Һау булыгыз.